Внимание! Пожарная тревога. Срочно эвакуировать помещение. 25 февральда янгын куркынычсызлыгы боюнча өйрәнүләр Зәйнең бер сәүдә йортында узды. Билгеле сигналдан соң бинада булган халык, шулай ук хезмәткәрләр дә урамга чыга башлады. Вакыйга урынына беренче булып тиз арада 41-нче янгын сөндерү бүлеге хезмәткәрләре килеп җитә. Аннан соң 88-нче номерлы янгын коткару бүлеге кушыла. Өйрәнүләр биредә очраклыгына уздырылмый, чөнки бина катлаулы төзелешкә ия. 3 катлы подвалы да бар, ди гарнизон җитәкчесе Владимир Петров. На этих учениях, значит, будут отрабатываться навыки изучения оперативно-тактического изучения объекта, а также эти учения предназначены для изучения самих объектов, конструктивной сложности объекта, объекта социальной значимости. Өйрәнүләр планы буенча янгын бүлеге хезмәткәрләре бинаның подвалыннан 2 зыян күрүчене алып чыгарга тиеш иде. Эвакуация уңышлы тәмамлана. Районда янгын куркынычсызлыгы буенча өйрәнүләр һәр 3 ай сайын уздырыла. Наш магазин был готов к эвакуации. Мы проводим такие мероприятия. Өйрәнүләр үткәрү гадәттән тыш хәлләргә әзерлекне тагын бер кат сынау, кеше күп булган урыннарда эшләү усулларын ныгыту өчен кирәклеген искәртә. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.